Татар-информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Юл әфәнде, менә без бит инде сезне беләбез, Америкада эшләүче галим буларак, күпмедер дәрәҗәдә биографиягезне беләбез. Шулай да тагын бер сөйләп китсәгез иде, сезнең гаилә ничек Америкада яши башлады һәм сез хәзер кайда эшлисез, үзегез хакында сөйләсәгез. Ярар. Рәхмәт. Мин үзем 1958 елны Нью-Йоркта тудым. Минем әтием Америкада Мөхәммәд Шамил оглы исеме белән йөрде. Уфа янында Чакмагыш районында дөньяга Зөфәр Ахтям исеме белән килде. Ул Икенче дөнья сугышы вакытында Кызыл армиядә булды. Аннан соң, мисал, Ленинградда да булган иде, теге блокада вакытында. Аннан соң Алманиядә әсәр, әсир булып төшкән иде. Һәм 51 я 52 елны Америкага күчәргә мөмкинчелек булды. Әнием исә ул аның гаиләсе мишәр татарлары, алар Пенза якларыннан һәм минем туган кардәшем Фәрит Иделле иде, бәлкем аны таный идегез, мәрхүм. Һәм әниемнең гаиләсе теге революция вакытында Рәсәйдән Кытайга качып киттеләр. Әнием күбрәк Харбинда үсте. Аннан соң теге Кытайдагы революциядән соң Төркия бер канун кабул итте. Теге үз милләттәшләребезне теге ерак чыгыштан кабул итәргә, ватандашлык бирергә әзербез. Алай итеп, әниемнең гаиләсе, белмим, 55-56 елларны Төркиягә күчте. Соңыннан әтием Америкадан ватандашлык алып, гражданство алып, Төркиягә барып, дуслары белән күрешкәндә әнием белән дә танышты һәм туй ясадылар. Минем дә тормышым минемчә Төркиядә башлады. Соңыннан әнием Америкага килгәннән соң анда туган идем һәм бер елдан соң бер энем дә туды иде. Үзегез кайларда белем алдыгыз, эшләдегез? Мин без Нью-Йоркта яшәдек. Аннан соң там университетка башламастан бер көн элек Нью-Йоркның, Бронксның төньягында булган Йонкерс шәһәренә күчтек. Мин 75-79 еллары арасы Колумбия университетының колледжында, Columbia College in the City of New Yorkта укыдым. Мин ничектер электән ничектер сәясәтне, политологияне, политологияне укырмын, халыкаралык мөнәсәбәтләрне, аннан соң халыкаралык хукукны укырмын дип уйлаган идем. Ничектер гимназиумда чакта татар теле буенча тик грамматика булган Tatar Manual дигән китапка заказ биргән идем. Гимназиум вакытында инде үк бу Индиана университетында чыгарылган бу китапны өйрәнә башлаган идем. Гимназиумда урыс телендә укырга башлаган идек. Һәм аннан соң ничектер миндә исемдә шундый әйбер бар иде. Араб телен өйрәнергә теләр идем, фарсы телен өйрәнергә теләр идем. Ама соңыннан мин мәктәпкә башлаган көннән, ну, көнне көннән үк инде безнең гаиләнең иске дусы Азамат Алтаев, ул да ул Колумбия университетының көтепханәсендә эшли иде. Аннары соңыннан Азатлык радиосының Киргиз редакциясенең редакторы булды. Үзе кыргыз, Кыргызстанда бик танылган бире, мәрхүм. Ул мине ашка чакырган иде. Там беренче дәрсеннән элек. Һәм ул әйтте, менә без анда безнең зур филолог, тюрколог Тибор Халашикун утырган, аның белән таныштырыйммы? Мин әйттем, әйе, чөнки мин Тибор Халашикунның исемен гимназиумда да ишеткән идем. Бездә тарих гимназиумда тарих һәм иҗтимаи фәннәр бүлегенең башлыгы Nina Garsoy'un үзе әрмән асыллы, amma ул да Колумбияда укыган иде, ул да төрек теленнән дәрес алган иде. Ул миңа әйткән иде, син Колумбиягә бар, ул кешедән дәрес ал. Шулай итеп, иң беренче дәресемнән элек бездәге өлкән тюрколог белән танышкан булдым. Аннан соң, аштан соң теге сәясәт тану буенча беренче дәрескә бардым. Әйттем, болай булмый, бу сәясәт буенча дәрес минем өчен һич кызык түгел. Ул дәресне куйдым. Аннан соң белмим, берничә атна эчендә тагын бу профессор Халашкул мине чакырган иде, янына кердем. Аннан соң төрек телендә кунак буларак дәресләр тыңларга башлаган идем. Аннан соң төрек телен укырга башлаган идем, шуңа регистрация ясадым, теркәлдем. Аннан соң ул әйтте, син язын Франциягә бар, андагы француз телеңне бераз шомарт. Анда Александр Бенниксон дигән галим белән таныштым. Ул да әйтте, син менә бу юлдан бар. Аннан соң мин кайтканнан соң инде шарки телләр буенча, урта шарк телләре буенча укырга ниятләндем. Төрек теле, гарәп теле, ислам мәдәниятеннән, тарихтан да төрле дәресләр алдым. Аннан соң 79 елны университетны тамамлап, аннары тарих факультетына кердем. Урта Шарк һәм Урта Азия, Үзәк Азия тарихы буенча укыдым. Һәм аннан соң Алтын Урдадагы кабилә системасы буенча диссертация яздым. Ул китап яңа гына чыкты урысча. Һәм мин аны 33 елдан артык басмый, чыгармый йөрдем, чөнки минем башка ниятләрем бар иде. Хәзер ул реальный түгел, аны соңыннан аңлата алам. Amma бу ел ул китап чыкты һәм язын, юкса көздә Нур Султан шәһәрендә, Казахстанда инглизчәсе дә чыга. Шулай итеп, мин 86 елны диссертациямне, no, 85 елны диссертацияне яклап, 86 елны доктор булдым тарихтан. 83 белән 89 еллар арасында Indiana University Bloomington дигән университетта укыттым. Анда башта төрек телләре буенча лектор идем. Төрки телләре буенча. Аннан соң Dennis Sinor, Шинор дигән танылган галим, башка сүз әйтеп кулланмас өчен, мәшһүр булган галим анда пенсиягә чыкканнан соң мин аның урынына ассистент буларак кердем. Аннан соң 89 елны University of Wisconsin Madison мине яңа программа корырга чакырды. Аннан соң мин Madisonга күчеп 2017 елга хәтле башта славян телләре факультетында эшләдем. Аннан соң Азия телләре, Languages and Cultures of Asia. Һәм ул программа 2016 елында ябылды, чөнки безнең университетта да сездән үрнәк аларак оптимизация башланды. Безнең теге губернатор бик явыз бире иде, университетның бюджетын бик каты кисәргә тырышты. Шулай итеп, мин анда минем бер яктан программам ябылган вакытта, икенче яктан Назарбаев университетыннан тәклиф килде. 2016 елны мин анда кунак профессор буларак бардым. Анда электән казак теле, әдәбияты һәм мәдәнияте факультеты бар иде. Алар миңа әйттеләр, сез килегез, яңа бер казак теле һәм тюркология кафедрасын ачыйк, аны сез башкарыгыз. Шулай итеп мин 2016 елыннан башлап анда идем, андамын. Һәм 2017 елны мин анда инде ул кафедра, яңа кафедраның башкаручысы булдым. Һәм ул вакыттан инде, ул вакыттан бирле инде мин андамын, Нур Султан шәһәрендә, элекке Астана. Һәм 2017 елны мин Madisonнан теге пенсиягә чыктым. Карьерама Астанада, Нур Султанда дәвам итәм. Шуны әйтергә кирәк, мин дә Назарбаев университетының корылышына катнашкан идем. 2009 елыннан башлап алар белән хәбәрләштек. 2010 елдан башлап бу University of Wisconsin Madison аларга стратегиялык шәрик, партнер булды. Анда теге гуманитар һәм иҗтимаи фәннәр буенча. Һәм минемчә аның аркылы мине якыннан таныдылар. Хәтта анда вице-президентны инде 25 елдан күп таныйм. Һәм хәзер инде минемчә бу, минемчә, минем өчен бер яктан зур бер шәрәф, икенче яктан зур бер мөмкинчелек. Чөнки хәзер минемчә Нур-Солтан төрки дөньясының бер котыбы була башлады. Сәяси яктан, мәдәни, академикалык яктан. Бу Назарбаев университеты бу борынгы постсоветик географиядә бердән-бер көчле инглиз телле теге бу credit system, бу кредитная система, балловая система дисез урысча, тикшерүләр алып барган университет. Анда тагын кече университетлар да бар, мәсәлән, Бишкекта American University in Central Asia, amma бу моның дәрәҗәсе бик югары, бик сыйфатлы. Һәм минемчә бу һәм теге Казахстанның мәртәбәсе, абруе өчен зур бер мәсьәлә. Анда теге беренче президент Назарбаевның зур уңышларының бере. Һәм шул ук вакытта төрки дөньясының бер котыбында шундый бер университетка барлыкка килүе минемчә төрки дөньясы өчен дә бик мөһим. Аның өчен анда бер теге хөрмәт күргән, игътибар күргән бер профессор буларак һәм анда тюркологияне кора алу зур бер хөрмәт, зур бер шәрәф. Шуңа бик шатландым. Һәм хәтта Америкадан көтепханәмне анда илттем һәм ул минем кафедраның көтепханәсе булыр киләчәктә, анда аларга багышлыйм. Сез анда яшисез дә инде хәзер? Инде 3-нче елында яшим. Анда моннан соң Америкага минемчә сирәк кенә барырмын, балаларыбызны күрергә. Балаларыгыз Америкада? Минем балаларым Америкада, хатыным да бер баласы Америкада, бер баласы Төркиядә. Минем балаларым хәзер икесе дә Мэдисон шәһәрендә, бу Висконсин штатының баш каласында. Кызым Ясмин ул University of Wisconsin Madisonны бетерде. Улым хәзер генә анда икенче ел укучысы буларак күчте. Ул Булат, ул да анда укый. Бу көздән башлап. Хатынымның исеме Фунда Гүвән, ул безнең кафедрада ассистент, төрк теле һәм әдәбияты һәм сәясәте буенча белгеч. Аның кызы Гүнҗә 12 классны хәзер бетерә. Ул бер ел эчендә бетерә. Ул Мэдисонда бер үзе калды дуслар янында һәм аның улы Төркиядә укый. Балаларыгыз да үзегез кебек әйбәт беләме татар телен? Кызым Ясмин әйбәт сөйләшә, amma аларның әниләре Карачай милләтеннән һәм төрек телен дә ишеткәннәр, татар телен дә ишеткәннәр. Кызым казак теленнән дә язда бездә дәрес алган. Аның өчен аныкы ничектер кайвакытта телләр арасында бераз ничектер саллана йөрими, ничек әйтергә була. Amma ул мәсәлән YouTube'дан татарча көйләрне тыңлый, татарча аңлый, Татарстаннан кунакларым килсә, юкса мәсәлән Дамир абый белән, Исхаков белән телефонда сөйләшкәне бар, аңлашыла, проблема юк. Улымның теле бераз күбрәк ачылса шатланыр идем. Amma аңлый, бәрен аңлый, һәммәсен аңлый. Без бу турыда сезгә бик күп тапкырлар сораганнары бардыр инде. Менә сез ничек шул дәрәҗәдә татар телен беләсез, укырлык дәрәҗәдә, сөйләшерлек кенә түгел, менә укырлык. Мин 89 елны беренче Казанга килгәндә Миркасыйм абый мине бу Ассоциация Востоковедовның беренче чыгышын ясарга сораган иде һәм мин ул вакытта да иң беренчедән татар телендә лекция укырлык татарча өйрәткән өчен әти-әниемә рәхмәт укыдым. Монда берничә мәсьәлә бар. Беренчедән, бу эш гаиләдән тора. Минем әтием, әнием безнең белән тик татарча сөйләшә иде. Татар теле Нью-Йоркта туып үсеп минем беренче телем иде. Һәм әлдә исемдә балалар бакчасына барганда, юкса беренче сыйныфка, балалар бакчасында инглиз телендәге грамматиканы дөрес кулланмый идем. Мәсәлән, инглизчә he, she бар, теге ир бала, кыз бала өчен, төрки телләрдә юк. Һәм мин, мәсәлән, ул мәсьәләдә хата ясый идем. Кайбер сүзне татарчадан теге тәрҗемә итә идем. Мәсәлән, today сүзен өйрәнгәнемне ядлыйм әлдә. Мин әле әйтә идем this day, чөнки татар без бүген дибез. Анча шундый кич вак әйберләр бар иде. Бер ничектер исемдә бер ара минем телем бик ничектер заиф та калган иде яшь чагымда. Һәм энемнең миңа ачуланып, син инде татарчаны онытасың дигәнен ишеткәнем әле дә исемдә. Ама соңыннан минемчә теге ул грамматиканы сатып, әтиемә Казан утлары килә иде фәлән, аларны укый алмый идем. Бу яшь чагыбызда ул безгә кириллицаны, урыс телен бераз өйрәтергә тырышкан иде, ул безнең өчен кызык түгел иде. Мин яшь чагымда урыс теленнән берничә сүзне генә, җөмләне генә белә идем. Чөнки кунаклар килә иде, говорите ли вы по-русски? Я не говорю по-русски. Аннан күп итәлми идем. Башка белми идем. Ама аннан соң бу грамматиканы алганнан соң татар manual, Индианада чыккан, үзем дә соңыннан татар ул университетта укыттым. Аны укый башладым, грамматиканы укый башладым, андагы мәтеннәрне, текстларны укый башладым. Аның файдасы булды. Соңыннан университетта төрек телен, Усманлы теленнән дәрес алганда, башта бик начар бер укучы идем. Чөнки мин ничектер Казан татарчасыннан ничек төрекчәгә күчергә кирәк булганны аңламый идем. Һәм әйтик, кайбер сүзнең аермасы була иде. Мин ялкаулыктан дип әйтмәс идем, чөнки мин бик тырышмын, тел өлкәсендә бик тырышмын. Ама теге инглизчә false cognates, теге сүзнең теге произношениесе, теләффузы бер, ама мәгънәсе башка. Бер үрнәк ярат, ярату татарча, димәк, любить. Аны теге, ама төрекчә яратмак, димәк, иҗат итү. Мәсәлән, шундый вак хаталарны, вак түгел, вак хаталарны ясый идем. Аннан соң минем мугаллимем бер-ике профессор миңа бер-ике мәртәбә ачуланганнан соң, ага, болай булмый. Аннан соң сүзлекләрне куллана башладым. Ул бер яктан гаилә, икенче яктан тырышу кирәк. Мәсәлән, мин араб теленнән дәрес алдым, анда ничә сүзлекләрне, ничә сүзлекне юк иттем алар. Куллана, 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 алар инде парчаландылар. Икенче яктан, һәр хәлдә миндә бер кабилият тә бар. Ама теге бер кабилият, бәлкем талант бар, чөнки күп тел укыттым, укыдым һәм күп телне укыттым да. Минем әтием аңлаткан иде, ул табигый Икенче дөнья сугышында булган иде, аның минемчә 7 ир кардәше, алар 7 ир кардәш иде, ир бала иделәр, бер кыз бала. Минемчә 5-е югалды, бире исән калды. Теге Икенче дөнья сугышында әтиемне дә теге үлгән дип уйлаган иделәр. Һәм ул әйткән иде, аның бер абисы ничектер Европа телләрен үзе укып, мәктәптә укытучы идеме? Мин дә бераз шуңа охшаганмын. Кайбер телне үзем өйрәнәләм. Аның өчен бер яктан кабилият бар, әмма тырышмыйча булмый. Сез ничек уйлыйсыз, менә бүгенге шартларда татар телен ничек саклап калырга була? Сез менә вазгыятьне күзәтәсездер бит инде. Казахстанда да бар татарлар. Беренчедән, шуны әйтергә кирәк. Мин кайда барсам, әйтик, Төркиягә барсам, төрек теленең пропагандасын ясарга кирәк түгел. Казахстанга барганда, табигый мин казак теле һәм түркология кафедрасының башлыгы буларак казак теленең пропагандасын ясыйм, чөнки анда да кирәк. Мин Казахстанда йөргәндә мин аларга әйтәм, теге мин Казахстанны да бер, Казахстанда Татарстанны бер үрнәк буларак күрсәтәм. Әйтәм, бак, сезнең дәүләтегез бар, сездә мөмкинчелек бар, сезнең дәүләтегез телнең аркасында сез казак теленең дәрәҗәсен күтәрергә тиешсез, казак телен белергә тиешсез. Һәм аны Татарстан белән чагыштырганда аермалары ачык күренә. Монда Казахстанда казак телен кысмыйлар. Теге белмәгән кеше бар. Хәзер инде әйтик, мин 90-91 елдан башлап Казахстанда йөрим. 90 елларда күп булдым. Соңгы 20 елда да теге күбрәк 10 ел, 10-15 ел бик еш йөрим. Әйтик, 90 елларның башында Алматы белән Казахстанны чагыштырырга була иде. Казанда 2 мәктәп калган иде, Алматыда да 2 мәктәп калган иде. Ул да дәүләтнең сәясәте түгел иде, әти-әниләр балаларын җибәрмиләр иде. Аның өчен мәктәп саны азалды. Теге татарча, казакча мәктәп саны азалды. Ама әйтик, мин 90 елларның башыннан башлап Алматыга йөргәндә урамда казак телен ишетергә булмый иде. Таксига менәсез, казакча сөйләшәлмиләр. Хәзер инде Казанда шикелле Алматыда да, Астанада балалар үзара казакча шаярып, сугышып, талашып йөриләр. Гаиләләр эчендә дә Kazakça bir-birləri белән сөйләшәләр. Күп кеше сөйләшми, табигый. Amma bu бар, bu теге реальный бер әйбер. Анда хәзер бик күп милләте казак булмаган кеше дә әйбәт казакча сөйләшә. Мәсәлән, күп вакыт журналистлар арасында ике телле, өч телле журналистлар бар. Назарбаев университетына керү өчен, төшү өчен казак телен белү шартмы, түгелме, белмим. Анда 90-нан артык, 95% мөмкин казак һәм күп урыс телле бала Рәсәйдә укырга тырыша. Amma карасаң, анда Дагестанлылар бар, урыслар бар, кореецлар бар. Алар бик матур казакча сөйләшәләр. Менә нишләргә кирәк менә хәзерге шартларда, бүгенге шартларда татар телен саклар өчен? Казак теленә карасак та, минемчә, татар теленең дә вазгыятен бераз аңлап була. Әйтик, анда табигый дәүләт теле казак теле. Аның янында урыс теле дә бар. Һәм аның янында хәзер рәсми сәясәт буенча өч теллелек бар. Алар мәктәпләрдә башта казак теленнән башларга телә, аннан соң урыс теленә күчәргә, аннан соң инглиз теленә күчәргә. Аның өчен мәктәптә шуларны укыту бик мөһим. Һәм Казахстанда да күп кеше гаиләдә казак булса да урысча сөйләшә. Һәм минемчә, моны туктатып буламы, белмим. Моның пропагандасын ясарга буламы? Була. Ясыйлармы? 100% әйтә алмыйм. Amma минемчә, күп кеше теге гаиләдә иң азында казакча сөйләшегез ди, бәлкем мәктәпләрдә, бәлкем башка урыннарда шуны өйрәтергә тырышалар. Шуны да әйтергә кирәк, мин әйтик, бу килешемдә беренче мәртәбә татарча төрле-төрле каналларны күреп, Татарстанда соңгы ел беренче мәртәбәме, бер-ике, соңгы бер-ике елда беренче мәртәбә телевидениедә сыйфатлы программаларны күрә башладым. Сез Казахстанга барсагыз, андагы клипларны, музыкадан клипларны күрсәгез, андагы кинофильмнәрне күрсәгез, андагы сериалларны күрсәгез, аңлыйсыз, моның аркасында бай бер дәүләт бар. Бу мәдәниятне үстерү өчен бик зур инвестициялар, бу акча сарыф иткән бер хөкүмәт бар. Минемчә, монда, мәсәлән, сездәге кинофильмнар яңа гына башлый башлады. Яңа гына барлыкка килә башлады. Минем укуым буенча соңгы ничә елда гына сыйфатлы фильмнар чыга башлады, дөрес белсәм. Монда әйтик, бу килгәндә генә беренче мәртәбә теге Татарстан Яңа гасыр каналыннан, башка каналданмы, сездәге теге серияларны күрдем, теге фельетоннарны. Алар мин Татарстан Яңа гасыр каналын Нур-Солтанда да күрә алам, amma күп вакыт караганда аны теге андый фильм серияларны күрмәдем. Ничектер вакытыма туры килми, белмим, арасында мәсәлән Таң Чулпаны, башка хәбәрләрне күрергә була. Башка вакытта урысча күрәм, аннан соң ябам, юкса ничектер авыл хуҗалыгын тормышы турында көлеп йөрүчеләр бар, мин аны карамыйм, чөнки мин авылда туып үскән түгелмен. Мин космополит бер кешемен. Мин Нью-Йоркта да рәхәтмен, Истанбулда да рәхәтмен, Казанда да рәхәтмен, Нур-Солтан, Алматыда да рәхәтмен, Франкфуртта, Парижда. Миңа ул авыл тормышы кем булса да кирәк булса, ярый, мин бер сүз әйтмим. Amma татар булу авыл кешесе булу дигән сүз түгел. Ул андый мәсьәлә, андый проблема да бар сездә. Теге ничектер татар мәдәниятен, ничектер халыкаралык космополит бер мәдәният буларак күрсәтә алмыйсыз, юкса күрсәтүдән баш тартасыз. Әйтик, минемчә, белмим, Аяз Исхаки авылын сагындымы, юкмы? Кайбер кеше белән сөйләшәм, алар Казанда туып үскән. Бәлкем алар Саба районыннан, юкса Башкортстаннан, әтисеме, дәү әтисеме. Күп кеше өчен бу авыл тормышы ят бер нәрсә. Булар теге искедән калган бер әйбер. Мәсәлән, минемчә, теге сездәге телевидение җитәрлек аларга хитап итми, алар өчен программаны чыгармый. Шундый мәсьәлә бар. Amma сездәге төп проблема ни? Сездәге төп проблема хәзер мәктәпләрдә татар телен ачык әйтергә кирәк, бетерүгә тырышу. О теге анда урыс телле халыкларының телләрен бетерү сәясәтен ачыктан ачык күрәбез. Аның өчен Мин белмим, ничек татарча укытуны көчәйтергә кирәк. Аны теге мәктәпнең тышындамы, теге әйтик, кануннар, тәртипләр үзгәрмәгән хәлдә. Аны ничектер, әйтик, кичләрнеме, клублардамы оештырырга, мәсҗедләрдәме оештырырга. Мин шуны да күрәм, монда, әйтик, мәктәпләрдә теге, ничек әйтәләр, теге инглизчә public sphere диләр, әйтик, теге civil society, әйтик, халык арасында ачыкта, әйтик, телгә игътибар, телгә ярдәм, көч бирү, аны финанслау азалган хәлдә, ул инде башка сфераларда уза. Әйтик, без карасак, хәзер минемчә Татарстанда да ислам сферасында татар теле, теле көчәя бара. Аңа күбрәк игътибар итәләр. Һәм шундый мәкаләләрдә укыганым бар, әйтик, телгә теге басым куелганда авызларыбыз ачык калды, хәзер дингә тигәндә авызларыбыз ачык калмаячак. Анда минемчә, анда шундый яңа бер импульс, яңа бер хәрәкәт күрәм. Ничектер татар теле һәм ислам дине дә бер яктан берләшә башлаган. Мин дә шуны теге татар теленең сакланганын теләгәнем өчен мин шуңа каршы килмим. Әмма бу минемчә хөкүмәт өчен, хөкүмәтнең күз карашыннан бу дөрес бер адым бу түгелдер. Чөнки кем әйтик чын мусульман булгысы килсә, ул теләгән телне куллансын. Әйтик, араб телендә укысын, шуңа каршы түгел, үзем дә араб телен укыдым, татарча куллансын, ярар. Әмма теге әйтик, үзене күбрәк бик әйтик, бик каты мусульман булмаган кеше дә теләсә татар телен куллансын, үз әдәб, үз телен белсен, үз әдәби телен белсен. Монда постколониаль бер комплекс та бар. Психологиялык комплекс. Мәсәлән, әйтик, бу империяларда, әйтик, колониялар бар. Колонияларда теге метрополь, теге империянең үзәгенә карыйлар. Һәм әйтик, Һиндстанда булсын, Һонконгда булсын, әлдә дә инглиз телен бик көчле беләләр. Һәм үз-үзләрен инглиз мәдәниятенең бер кисәге дип беләләр. Әйтик, Төньяк Африкада Парижга карыйлар. Әлдә дә анда француз теле анда да яши. Французлар аларны түбән күрсә дә, инглизләр һиндстанлыларны түбән күрсә дә, аларны инде бер-береннән аерып булмый. Татарларда да, Казахстанда да моны күрергә була. Әлдә дә ах, Москва, Москва шикелле бер психология бар. Ничектер, мин яшь чагымда да моны Нью-Йоркта да күргәнем бар. Бездәге иң патриот татарлар арасында да рәхәтләнеп Пушкинның шигырьләрен укучы кешеләр бар иде. Яттан белгәннәренә ничектер мактандылар. Ярар. Нет, ок, ярар. Ул аны алай эшләсәгез ярый. Әмма ничен Тукайны укымыйсыз? Ничен Тукайны беләм дип мактанмыйсыз? Ничен Пушкинны беләм дип мактанасыз? Бу чыннан да постколониаль бер мәсьәлә. Безнең мәдәниятебез икенче сыйныф, ә империянең үзәгендәге метрополдагы мәдәният беренче сыйныфта. Мин Нью-Йоркта туып үскән бер татар буларак моны кабул итмим. Ул миңа кагылмый. Мин һәм Американ күп мәдәниятен дә өстен күрмим. Аның ул дөнья дәрәҗәсендә, дөнья күләмендә бер мәдәният, француз мәдәнияте дөнья күләмендә мәдәният, Рәсәй мәдәнияте дөнья күләмендә бер мәдәният. Мин Венгриядә дә укыдым. Венгрлар, венгрлар 16 миллион халыкмы, 14 миллион халыкмы? Мәсәлән, мин һәрвакыт венгрларны һәм төрекләрне искә алам. Венгрлар һәрвакыт әйтә, a magyar nyelv világnyelv. Венгер теле дөнья теле. Алар аз, теге саны аз булып та, аларда шундый кризис юк. Алар мактаналар. Алар өчен венгер теле фән теле. Алар венгер әдәбиятын бик яраталар. Венгер телендә дөнья күләмендә сыйфатлы фильм, кинофильмнар чыга. Һәм алар да, о, без азбыз, телебез югала бара дип борчылмыйлар, чөнки алар университетларында да үз телендә укыйлар һәм үз телләрен әйбәт беләләр. Венгрия белән Казахстанны чагыштыруга була, чөнки халык саны бер. Әмма казакларда булсын, алар әлдә дә теге күп кеше төньякка карый. Күп кеше әлдә дә ничектер төньякның мәдәниятен өстен күрә. Tatar мәдәниятен, казак мәдәниятен, Азербайҗан мәдәниятен, үзбәк мәдәниятен, төрек мәдәниятен бер-береннән чагыштырырга була, ул мәсьәләгә керергә теләмим. Чөнки һәрвакыт әйтәм, мин татар шовинисты түгел. Татар мәдәниятенең узмышы белән горурланырга була. Шиһабетдин Мәрҗани буенча да бер китабым чыкты, ике вариантта чыкты. Мин ул мәдәниятне бераз беләм дип әйтәм. Аяз Исхакый турында, башка әйберләр турында бераз беләм. Татар мәдәнияте, әйтик, 100 ел элек төрки дөньясының бер котыбы иде. Ул аның дәрәҗәсе күпкә төшкән. Әмма әйтик, казакларны аңлыйм, әмма ничектер тырышырга кирәк. Әйтик, мин икенче мисал, үрнәк Төркия. Төркиягә барсагыз, төрек теле проблемасы юк. Табигый, аларның халык саны 75-80 миллион, ул икенче мәсьәлә. Әмма сез Төркиягә барсагыз, бер кемнең дә төрек телендә сөйләшү турында рахатсыз булган, төрек телен кимсеткән кешене таба алмассыз. Алар бик мактаналар. Алар үз телләрен бик яраталар. Татар теле моннан ким түгел. Һәм бер яктан казак теле дә шуннан ким түгел. Аның әдәби тел, ул әдәби телнең тарихы бераз башкача, авыз әдәбиятына таянып йөри. Әмма ничен Төркиядә комплекс юк? Ничен Венгриядә комплекс юк? Ничен Казахстанда бар? Ничен Татарстанда бар? Okay? Ул комплекс миндә юк. Чөнки мин үземне кол буларак хис итмим, кол буларак үсмәдем һәм һич бер көндә сезгә кол булганыгызны хис итегез, шуны яшәгез дип әйтергә хакы юк. Һәм моны әйтик, кем алай әйтсә, ул кеше мискен бер кеше. Һәм мин шуның тышында әйтәм, әйтик, Америкада кайвакытта шундый бер сүзне әйтер, ишетергә, self-hating Jew, self-hating башкасы. Теге үз-үзеннән, кемлегеннән, үз милләтеннән, үз диненнән нәфрәт иткән кеше, ул кешедә проблема бар. Эмоциялык я да психологиялык минемчә проблема бар. Ничек мактанмаска? Һәр кеше үзенең кем булганы белән мактансын, горурлансын. Иң табигый нәрсә бу. Татар да мактансын дисез. Татар да горурлансын. Мин татар булганым белән горурланам. Һич тә оялмыйм. Ә менә бу постколониаль дип әйттегез, ул хис кайчан бетәчәк? Йомыркаларны сытып омлет ясаганнан соң йомыркаларны яңадан аеру бераз авыр. Әмма беренчедән моны белү, моны тану, игътираф итү кирәк. Иң беренче. Бездә шундый мәсьәлә бар. Без һич кемнән ким түгелбез дип әйтергә кирәк. Һәм аннан соң моны ничектер моны белеп, бәлкем аңа каршы көрәшү кирәк. Әмма иң башта шуны тану кирәк. Әмма танымаган чиргә каршы дәва табу булмый. Менә сез татар матбугатын укыйсызмы, татар китапларын? Вакыт булганда аз-маз укыйм. Ниндидер бәя бирәсегез килмиме менә татар әдәбиятына, хәзерге татар әдәбиятына? Хәзерге татар әдәбияты турында күп беләм дип әйтә алмыйм. Мин шуны әйтим, мин һәм түрколог, төрки телләре буенча, төрки телләрнең тарихы буенча белгеч һәм дә тарихчы, дисциплин арасы тарихчы. Минем теге иң башта Алтын Урданы укыдым, теге диссертация өчен, аннан соң Шиһабетдин Мәрҗани буенча теге тикшерүләр башладым. Аннан соң күп дисциплин арасы, авырулыклар, чума, теге ваба, авырулыклар тарихы, климат тарихы, күп мәсьәлә буенча. Теге Алтын Урданда да башка бер күз караш буенча 35 ел инде бер китап әзерлим. Аның өчен мин әдәбият буенча белгеч түгел. Тарихчы буларак мин, мәсәлән, татарлар кайдан килеп чыккан темасы һәр вакытта бар. Мин хәзер аңладым, Шиһабетдин Мәрҗани моны бу теорияне чыгарды. Европада һәр милләт, дөньяның һәр милләтнең тарихы ясалма. Тарихи идеологиясе бар, тарихи идеологиясе һәр вакытта ясалма. Конструкт, конструктор. Аның өчен шуны татарларга Шиһабетдин Мәрҗани бүләк итте. Аның өчен Шиһабетдин Мәрҗанины бер укыган идем, тикшергән идем. Табигый, минем өчен революциядән элекке дәвер бик кызык. Аның өчен вакыт булганда аз-маз Каюм Насыйри булсын, Мәрҗани булсын, Габдулла Тукай булсын, Гаяз Исхаки булсын, мөмкинчелек булганда аларны укырга тырышам. Һәм аларны бик күп укый алдым дип әйтә алмыйм, чөнки миндә вакыт юк. Чөнки мин Америкада укытканда үзбәк әдәбиятын да укыта идем. Хәзер казак теле кафедрасының башкаручысы буларак Казахстан турында да, казак теленнән дә күп укырга туры килә. Шуны әйтергә кирәк, әйтик, мин 89 елны Казанга беренче килгәндә, минем гаиләм Аяз Исхакины таный иде. Минем дәдәмнең хатираларында да Аяз Исхаки искә алына. Әмрулла Агинең хатиралары Татарстанда чыккан иде өч телдә. Һәм аның өчен мин беренче 89 елны килгәндә бер-ике дуска мыштым гына әйттем. Беләсез, безнең гаиләбезнең шундый бәйләнеше бар. Аның өчен бу сезнең өчен куркыныч булса, сез моны истә тотыгыз. Әмма ул вакытларда инде Татарстанда Аяз Исхакины өйрәнергә башлаган иделәр. Аның аның турында шуны әйтергә кирәк, әйтик, без татар әдәбиятын истә тотсак, 100 ел элек, әйтик, төрки, бөтен төрки дөньясындагы бәлкем иң алга киткән заманавича язучы Аяз Исхаки иде. Аңардан элек күп башка галим бар иде. Минемчә, төрки дөньясында беренче милли тарихчы Шиһабетдин Мәрҗани иде. Аның өчен 100 ел элек татар әдәбияты, татар тарихы. Ул Шиһабетдин Мәрҗани хәтта дин өлкәсендә зур бер белгеч иде. Һәм әлдә дә бүген мине мине бер дусларым шуны шуның турында әйтә. Кайбер хрестоматиядә аның араб булмаганын белмәгән кешеләр аның язуларын әлдә дә язуларыннан әлдә дә файдаланып хрестоматиягә куялар. Аның өчен 100 ел элек, 150 ел элек татар фәне, татар галимнәренең дәрәҗәсе дөнья күләмендә иде. Бүгенге көндәге татар әдәбияты, әдәбияты ул дәрәҗәдәме, юкмы? Мин аның турында фикер йөртергә теге белемгә ия булган кеше түгелмен. Әмма мин татар әдәбияты буенча сирәк кенә укыйм. Фаузия Байрамованың чыгышлары булганда, юкса аның китаплары турында теге укырга мөмкинчелек булганда, аның китаплары турында укыйм. Аның китапларын утырып укырга вакытым юк. Башка нинди язучылар бар? Разил Вәлиевнең шигырьләрен укыганмын, миңа китабын бүләк иткән иде фәлән. Әмма мин бер утырып та рәхәтләнеп татарча укырга вакытым булмый. Ул минем гаеп. Ул минем, ул минем кимчелегем. Сез сез гаепле түгелсез. Һәм менә Алтын Урдага килсәк, менә Алтын Урда турында да бит инде бик күп теге мифлар бар, аның турында шундый стереотип карашлар бар. Сез бу китабыгызда үзегезнең тикшеренүләрегездә менә нәрсәне җиткерергә теләдегез һәм нәрсә җиткерер идегез Алтын Урда турында? Бу ике аеры мәсьәлә. Боларга ике аеры бер җавап бирермен. Чөнки бу яңа чыккан китап, теләсәгез аның тышын күрсәтик, бер реклама булсын. Мин, мин моны сатып йөрим, мин моны бүләк итеп йөрим. Булдымы? Ярый, рәхмәт сезгә. Бу минем докторлык диссертация. Һәм мин сезгә моның турында кыскача мәгълүмат бирә алам, чөнки бик кызык. Әйтик, мин башта Ногай Урдасы буенча диссертация язырга тәкъдим иткән идем, аны кабул иттеләр. Ни өчен Александр Бенниксон белән танышкан идем, ул да Ногай Урдасы буенча эшли иде, бик кызык иде. Әмма мин аның Ногай Урдасыннан элекке дәверне бераз, юкса Казан ханлыгын, Крым ханлыгын турында бераз укыганда, мин шуны аңладым. Анда ничектер бер кабиләләр бар иде, һәм ул кабиләләрнең үз аранда ниндидер бер структуралар бар иде. О 15-нче, 16 гасыр өчен, Казан ханлыгы өчен, 15 гасыр, 18 гасыр Крым ханлыгы өчен, табигый Астрахан ханлыгы да бар, Төмәндәге Себер ханлыгы бар, Касым ханлыгы да бар. Анда нигезге, юкса югары статусы булган дүрт кабилә булган. Аларның башын, һәрберенең башында карачы, карачы бек, карачы бәе дигән кеше бар иде. Алар дүрт, дүрте берләшеп, Bir nechikdir bir məclis, yoxsa bir soyuzmu, nechik dedik, təşkil etələr. Həm onların dürtəvinin arasındakı ən ölkəni baş qaraçı bular, yoxsa uluq qaraçı. Onlar xanını sayılırlar. Kirək bulsa xanını qovub cibərələr ya da ütirələr. Onlar çit illər bilən diplomatik yazışmalarını alıb baralar. Menimcə hətta onlar armiyanı, askeri qüvvətlərini təşkil etələr. Tigi xanlıqның negizgi askerləri alar. Менә мин шуларны күргәннән соң мин бик кызыксындым. Булар кайдан килеп чыга? Аннан соң мин 13-нче, 14-нче гасыр буенча, Алтын Урда дәвре буенча чыганакларны, tarixlərin чыганакларны тикшерә башладым. Tarixlər bunun турында яхшы информация бирмәгән. Теге заманавый biz замана үз заманыбызның tarixçiləri. Həm hətta rusça oxuğan ən birinci kitab isimdə Yakubovski и Греко Золотая Орда и ее падение. Андый китапны оқығанда да birini аңлап булмый. Алар коллар турында, башка әйберләр турында, марксист историографиясы булган өчен күп дөрес булмаган мәгълүматны бирәләр. Һәм хәтта бик күп нәрсәне бутап бетерделәр. Аннан соң мин чыганаклардан шуны аңладым. Kazan Hanlığı, Kırım Hanlığı, Kasım Hanlığındakı bulğanday 13-cü, 14-cü, 14, күбрәк тә 14-нче гасыр өчен аңа охшаш системаны күрергә була. Аның теге 4 кабилә бар иде. Аның һәр кабиләнең башында Улусбек дигән бер кеше, әмир бар иде. Һәм аның башы баш карачы, баш улу карачы түгел иде. Ул бәкләре бәк. Дөрес арабча дөрес бирелгән булса. Һәм мин аннан соң шуны аңладым. Бу Казан ханлыгы, Кырым ханлыгындагы система һавадан чыкмаган, ул 13-нче, 14-нче гасырда mövcud булган, бар булган. Һәм İran için, Çağatay Hanlığı için, hatta belki az gına bulsa da Yuandagı Monqollar üçün şuna oxşaş bir нәрсәне күрергә була. İran tarixlərində aytırlar, 4 şunday kişi булган. Çağatay han, məsələn, Timurның әтисе дә теге 4 әмирнең бире булган. Demək, минем теге мин нина шуннан аңладым. Беренчедән, demək, bu Kazan Hanlığı, Kırım Hanlığının başqa hanlıqlardakı sistema ilikki dəvirdən çıxan. İlikki dəvirdə də demək, xan nihayətli güclü bolğan bolsa da, bəlkə avtokrat bolmagan. Aytayıq, 13-cü əsrdə Əmir Noğay bolğan. Demək, Əmir Noğay ул минем аңлавым буенча теге баш әмир булган, баш бәк булган, улус бәк булган. Һәм әйтик, Тохта белән сугышы, башка кайбер ханның үldürülүе, башкасы теге шул үзе үldürгән булмаса да, теге ул шул системага таянып тора. Аның өчен монда зур проблема, буларны белсәк, бу әйтик китапның төп темасы. Аны соңгы 33 елда аны тагы да biraz киңрәк күз караш белән аңлый башладым. Amma şunu әйтергә була. Demək, biz şuna, şunu bu sistemini kabul etsək, həm bunu yazıda siyasi ideologiyalar maksat yox idi. Mənim tapqan nəticələr, теге чыганакlarга таянып nəticələr şu. Demək, niçikdir biz istoriografiyadan qaraganda niçikdir, yoxsa Rəsəynin чыганакlarına, летописlarına qarasaq, niçikdir Monqollar bir zor avtokratlar bulganlar, bir güçlü bulganlar. Evliya Çelebi'ni okusanız, hem o tabii ki o indi 17. asır, Kırım xanı niçikdir beylerini, kabilelerini ciyarda tırışan, alarını tınlamıyorlardı. Onun için alar anı tınlamıyorlardı. Onun için tige 17. asırga qarasaq, belki xan bir güçsüz bulgan. Hem etip 13. 14. asırda da aralarında balans bulgan. Demek xanın her kararın bu dört bəkdən turğan niçikdir məclis, yoxsa sovet mi, kengaşma mi, niçik aytamiz, ol аны rastlarga tiyish bo'lsa, bu nindi avtokratiya bo'lsa. Demak biz etip 19. asırdan başlap Rusya tarixçileri bizga bu samodержавие, avtoritar sisteması Monqollardan килеп чыкты. Әмма монголларда шуны күрмибез. Анда бу монда зур проблема бар. Бу сүзнең кыскасы бу. Сүзнең кыскасы бу. Аның димәк, әйтик, Мәскәү Казан ханлыгын яулап алганнан соң бу системаны дәвам иттерде. Юкса, әйтик, алар ханнарның исеменнән налог салым җыйганда алар шуның аркылымы көчле булдылар, белмим. Әмма монда зур проблема бар. Ничектер бу мәсьәләгә караганда проблема бар. Теге тарихтагы концепциялар ничектер туры килми. Ә бу концепциялардан тайын кайдан килеп чыга? Бу концепциялар, әйтик, Татищев турында әйтә алмыйм, әмма минемчә Карамзин Рәсәйдәге беренче милли тарихчы. Ул да тарихлардан кайбер информацияне алып, теге, әйтик, Рәсәй тарихчылыгында монголлар турында шундый бер сурәтне, шундый образны ясаган. Ягъни алар яман, явыз, барбар килделәр, яндырдылар, таладылар, коллыкка саттылар, һәммәсен. Һәм ул Рәсәй тарихчылыгы шуңардан кача алмый. Чөнки иң беренче калыпны ясаган ул һәм аннан соң бер яктан милли тарихчылар ул юлдан бардылар. Совет дәвере дә шуннан дәвам итте. Минем белүемчә, КГБда ничектер Рәсәй хөкүм, Совет хөкүмәте дә ничектер татарларны монголлар белән берләштереп, болар безнең совет урыс халкының дошманы фәлән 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 түгел. Һәм теге төрле приказлар, приказлармы, карарлармы чыккан, теге ничектер Алтын Урданың тарихын укырга кирәкми, аннан соң аның тышында тюркологиядан начар. Анда шундый проблема күп сүздә. Миркасыйм абый да шуның турында язган иде. Минемчә, Дамир Исаков һәм Искәндәр Исмаиловның шунда шул турында бер чыгачак әсәр хезмәтләре бар. Анча ул бик катлаулы мәсьәлә. Икенче яктан, минемчә, бик күп Рәсәй тарихчысы милли тарихтан кача алмый. Чөнки бу мәсьәләләргә академиялык бер академический теге гыйльми, фәнни күзлек белән карасаңыз, андый фикердә булмаска тиешләр. Бу фикерләр ничен барлыкка килә? Карамзин ничен боларны күрә, ничен болай әйтә? Беренчедән, әйтик, 13 гасырдагы ел язмалардагы, летопислардагы теге язылган, бирелгән информация бик кыскача. Аннан соң инде, әйтик, күбрәк 15-нче, 1480 еллардан башлап, әйтик, теге Патриаршская или Никоновская летописларга килгәндә, ул инде теге кыска хәбәрләр соңыннан шешә бара, шешә бара, шешә бара. Һәм әйтик, инде 15 гасырның соңына килгәндә, зур бик эчендә бик күп фантазия булган аңлатмалар, тасвирлар бар, теге сценарийлар бар. Һәм шул шул ничен ясалган? Әйтик, Васян Рыло, башкалар теге чиркәүдәге кешеләр ничен болай эшләгән? Ярослав Поленский китабын, инглиз телле китапта шуны күрсәткән иде. Теге Рәсәйдәге укымышлы кешеләр, күбрәк дин әһелләре, чиркәү әһелләре, алар Казан ханлыгын яулап алу өчен күп нәрс, күп рәвештә тарихны үзгәртеп язганнар. Кай вакытта Казан урынына Булгар язганнар, димәк, иске Бул Казан туфрагы түгел, иске Булгар туфрагы безнеке булган, аны яулап алырга була. Һәм әйтик, кайбер кеше бу теге Александр Невскийлар булсын, башкалар, алар әйтик, 13 гасырның теге ел язмаларында теге бәлкем исемнәре генә бер-ике мәртәбә үтә, юкса кыскача аңлатыла. Инде 14 гасыр, 15 гасырда, 16 гасырда алар зур святойлар булып киткәннәр. Алар зур каһарман булып киткәннәр. Аның өчен бер яктан, минемчә, бу Карамзинның күз карашлары теге ясалма чыганаклар өстеннән ясалган, аңа нигезләнгән. Икенче якта мөһим чыганакларның бере бу татарская Казанская история. Һәм ул Казан ханлыгы яуланып алганнан соңмы ясалган, язылган, юкса соңыннанмы, Эдвард Кинан соңыннан язылган дип уйлаган. Анда, мәсәлән, аңардан элек Золотая Орда сүзе юк. Димәк, шуны әйтергә була. Без мин Золотая Орда, Golden Horde кулланам, әмма мин беләм. Бу Дөрес исеме түгел, amma biz başqa bir isim турында килешмәгәнбез, галим фән дөньясы буларак. Һәм шул бар, Алтын Урданы дигәндә аның әйләнешендә күп кенә фикер бар. Теге начар концепция бар. Һәм аның өчен моны моңардан ничектер качырга тырышырга кирәк. Мин Алтын Урданы кулланам, amma мин аңлатам. Димәк, Көнбатышта Ак Урда булган, эти Греков һәм Якубовский шуны буташтырдылар. Теге Улус Чучи ул Ак Урда булган, Күк Урда булган, Көнчыгышта ул да Орданың туфраклары. Һәм теге бу көтү булган концепцияларны, юкса стереотипларны мин кулланмыйм. Мин кулланмыйм. Икенче мәсьәлә. Теге кыскача, әйтик, соңгы 33 ел ниләрне аңларга тырышам. Табигый шуңардан тыш та бик күп өлкәдә эш эшлим. Беренчедән, минем теге, иншалла, 2 елдан соң теге Алтын Урда буенча чын китабым, икенче китабым бетәр. Бу ничектер аның эчендә иде, аннан соң аерырга кирәк булды. Әйтик, беренчедән, ул китап нидән, нинди өлешләрдән тора? Беренчедән, әйтик, география, табигый дөнья, күчмә халыкның тормышы, климатның үзгәреше 13-14 гасырлардан, 1280 еллардан башлап климат бик каты үзгәрә башлады. Аннан соң, әйтик, күчмә халык бар иде, amma әйтик, кайбер Монгол империясы турында кайбер тарих 1299-да туктый. Amma димәк, 14 гасырдагы теге шәһәрләр буенча күп мәгълүматны бирмиләр. Мәсәлән, Алтын Урдада шәһәр тормышы булган, ислам динен кабул иткән, мөселман түрк мәдәнияте барлыкка килгән. Ничен шулай? Шул ук вакытта тиҗарәт, сәүдә булган. Кара диңгез аркылы Италиядагы, Кырымдагы һәм Азактагы колониялар аркылы бик бай бер тиҗарәт булган. Шуның аркылы, минемчә, Бату хан, Бәркә хан, башкалар аңардан соң бик баеп киткәннәр. Аның эчендә сарайлар төзү өчен акчалары булган, аның өчен урын теге сарайларга, шәһәрләргә урынлаштылар. Ибн Батутаны укысак аңлыйбыз, сарай, бәлки сарай бер, и сарай әл-Җәдид яңасы, ул сарай бәркә, ул зур бер шәһәр булган, сәүдәгәрләр өчен айрым-айрым кварталлар булган, мәдрәсәсе, мәсҗиде күп булган, дөньяның, ислам дөньясының һәр почмагыннан галимнәр килгән, бик космополит бер шәһәр булган, аның әдәбияты бар, фәлән, аның экономикасы, икътисады сәүдәгә нигезләнгән, ниләрне саталар. Урыс тарихчыларын укысагыз, безне коллыкка саттылар. Amma гафу итегез, Италияда Кара диңгездәге тиҗарәт буенча тарихчылар бар. Юкса теге француз тарихчылар, итальян тарихчылары башкалар. Коллык буенча белгечләр бар. Ферлинден башкалар. Шуларны укысагыз аңлыйсыз, беренчедән, әйе, коллар буенча тиҗарәт булган, Генуаның язмаларына, архивларына карап, башка архивларга карап, amma иң күп сатылган кешеләр куманлар, кыпчаклар. Иң күп кыпчак сатылган. Урысларның күләме бик аз. Бер чыганакка күрә лезгинларның князы, әмире үз халкын саткан. Гомәриның Мәсалик ал-Абсар фи Мәмалик ал-Амсарны укысагыз, Тезин газында да бар. Юк, ул өлеше бармы, юкмы исемдә юк. Amma ул чыганакка карасагыз, ул әйтә, әти-әниләр үз балаларының берен коллыкка саттылар. Аның аркылы һәм үзләре исән калдылар, тере калдылар, акчалары булды, теге ашалыр өчен акчалары булды. Ә балаларын да теге коллыкка җибәрделәр. Amma бу коллар да кем? Табигый, кайбере Венециягә китте, юкса Генуага. Аның өчен, әйтик, Венеция халкының, минемчә, бер вакытларда 10%-ы Кара диңгездән килгән кол юкса хезмәтче иде, аның өчен, димәк, туганларыбыз анда күп. Amma кайберләре алар Сириягә, Мисырга барып мамлук булдылар. Алар теге ул дәүләтнең башындагы гаскәрләр булдылар. Алар ул дәүләтләрне идарә иттеләр. Аның өчен, әйтик, Османлы империясе вакытындагы шикелле теге дәвширмә система аркылы коллыкка алынган кайбер кеше соңыннан бик югары дәрәҗәгә чыкты. Әйтик, мамлукларда Консул Гаури, Каит бай, башкалары, алар теге Евразия далаларыннан чыккан кешеләр. Әмма теге, әйтик, Сәүдә дигәндә тик кенә коллар түгел, ул, әйтик, балык та сатыла иде, хәтта бодай. Алтын Урданың бик мөһим бер бодай экспорты бар иде. Димәк, беренчедән, Италиягә бик күп кимә аркылы бодай китә иде. Бу Алтын Урда ханнарының килешүе буенча, теге теге шартлар, теге сакланган, архивда сакланган документлар бар. Болар инде 19 гасырдан башлапмы, теге инде чыгарылганнар. Димәк, Алтын Урда ханнары Генуя, Венеция, Пиза колониялар белән, хөкүмәтләре белән килешеп, бодайны ихраҗ итәргә килешкәннәр. Бу бик кызык факт. Димәк, бу итальян колонияларының импорты гына түгел, бу Алтын Урданың экспорты. Сез урыс тарихчыларын укыгыз. Кайсыгыз, кайсысы әйтә, Алтын Урда бодайның экспорты өлкәсендә бик көчле бер хөкүмәт булган, юкса дәүләт булган. Моны бер кайда укый алмыйсыз. Ничек? Чөнки бу теге бу тарихларны укысагыз, бу стереотипларны укысагыз, турында укысагыз, а болар көчле халык. Алар яулап үтерүдән башка бернини белмиләр. Аларда ислам мәдәнияте булган, аларда шәһәрләр булган, аларның үз әдәби теле булган, барлыкка килгән. Аларның үз шигырьләре булган. Алар ничектер дәүләт сәүдә, тиҗарәт өстендән корылган дигәнне укый алмассыз. Ама афу афу итегез, аны чыганакларны укысагыз, мин аларны укырга тырышам, күпме телдә булса да, минем алдымда шундый бер картина була, барлыкка килә. Аның өчен минем Алтын Урда, Алтын Урдага, юкса Улус Җучига, юкса Ак Урдага карашларым минемчә бамбашка. Һәм Аллага мең шөкер, минемчә инде боларның бераз тәэсире дә сизелә. Алтын Урда турында күп башка нәрсә әйтергә була, әмма минем өчен мөһим вакыйгаларның бере 14 гасырның 1359 яисә 80 60 елдан башлап аның таркалуы. Һәм 80 еллардан бирле мин авырулыклар тарихы, күбрәк тә бу чума, ваба тарихын тикшерәм. Бик ачык. Бу хасталык 40 елларны Кафа аркылы Константиниягә уза. Аннан соң Мысырга, теге Искәндәрия һәм Сицилиягә уза, аның аркылы юкса төньяктан да ул Европага бара. Европада халыкның кыска вакыт эчендә халыкның өчтән бере үлеп үлеп китә. Алтын Урдада шул булган. Әйтик, Кырымда бер язучы буенча, гарәпчә язучы буенча Әбдул Варди, ул әйтә, 80 Кырымда 80 мең кеше үлде. Ничә шәһәрләрдә күп кеше үлгән. Моның турында күп язган тарих табу мөмкин түгел, чөнки кыска вакыт эчендә, бер-ике көн эчендә бик күп кеше үлеп кала. Идел теге таш язмалы, кабер ташлардагы язулар да иң соңгысы 1358-дә Ысык Көлдә дә шуңа охшаш бер хәл бар. Кыргызстанда 1340 елларда башлап инде бик-бик аз кабер ташы табыла. Нәһҗул Фәрадис 1358 елда язылган, аның язучысы тагын бер нөсхәне язган иде, 1360 елында үлә. Һәм Алтын Урда шуның аркылы таркала. Һәм Рәсәй тарих чыганакларында да шуның турында бар. Псковта кем үлгән, Царь Семен үлгән, башкалары. Ама тарихчылар минемчә бүгенге көнгә хәтле шул мәгълүматтан файдаланмый. Чөнки алар өчен, а, монголлар килде, безне үтерделәр, безнең халыкны коллыкка сатты, безнең шәһәрләрне юк иттеләр. Безнең халкыбыз теге вабадан үлде дип язмыйлар. Бу яңа бер күренеш, яңа бер мода бәлкем башланган булса. Татарстанда бу фән, бу мәсьәлә бик алга киткән, чөнки минем хезмәтләремне инде соңгы 30 ел буенча укучылар бар һәм әйтик, мәсәлән, Тимур Хайдаров шикелле яшь галимнәр моның өстендә инде эшлиләр, шуның турында теге сборниклар чыккан, китаплар чыгаралар һәм хәзер инде минемчә Татарстанда бу алтын урта гасырны өйрәнү буенча фән теге минемчә Мәскәүдәге фәнгә караганда алга киткән. Чөнки бу проблемаларны инде без аңлыйбыз, боларны тикшерәбез. Аның өчен аңлый аласыз, мин теге Алтын Урдага килгәндә минем күз карашларым бик башкача. Аның иншалла бер-ике ел, ике ел эчендә ул китапны бетерергә насыйп булды. Алтын Урданың төп халкы кем булган? Аларны татарлар дип әйтеп буламы? Минем фикеремчә, ничек әйтик, Бу бик катлаулы мәсьәлә, бик бик кыскача җавап бирергә тырышырмын. Тарихта, тарихтан элек тә булган, әмма тарихтагы теге ел язмалар буенча беренче ваба эпидемиясе 6 белән 8 гасыр арасында булган. Аннан соң 14 гасырның уртасыннан, бәлкем элгәрерәктән башлап, 15-нче, бәлкем 16 гасырга хәтле дәвам иткән, башка кайбер мәмләк өлкәдә болай тагын да соңыннан булган. Аннан соң өченче тапкыр 19 гасырның соңында башланган. Татарстанда да булган, минемчә, безнең туфракларда, Урта Азиядә дә булган. Минемчә, без ни уйлыйбыз, теге бу халыклар, Урта Идел буендагы халыкларның яшәве туктамыйча дәвам иткән. Ама ишеткәнем бар, археологлар белән сөйләшеп, чыннан да, әйтик, 8-9 гасырларда Урта Идел буенда некультурный слой бар. Теге, бәлкем, кеше яшәмәгән, димәк, аңардан элек фин-угыр халыкларымы булган, башка халыклармы. Аннан соң 9 гасырның соңыннан, 10 гасырның башыннан башлап булгарлар килгән. Булгарлар табигый Төньяк Кавказда да булган, теге Дунай яныннарда, Балканнарда да барганнар. Алар анда килгәннәр, алар анда яшәгәннәр. Ама мин минем шуңа бик каты ышанам, бик тирәннән ышанам. 14 гасырның уртасына хәтле 1358, бәлкем 60 елга хәтле, әйе, анда булгар телле кешеләр булган. Аларның теле дә чуваш теленә якын, бер тел түгел, әмма бик якын. Ничек бер кардәш, бик якын, бер-беренә бик якын диалект булганнар. Биләр шәһәре бик зур булган фәлән. Әмма минемчә 1358 еллардан, 60 еллардан башлап андагы халыкның күбесе минемчә юкка чыккан. Минемчә, ул дәвердән башлап теге теге демографиялык теге демографиясе бозылып бетте, теге implosion, теге эчкә баткан, дөрес алай әйтергә булса. Минемчә, бу Тимурлар килгәнгә хәтле инде Биләрнең халкы калмаган, Урта Идел буендагы шәһәрләр теге бәлкем халыксыз калган, Кырымда табигый бик күп халык үлгән, сарайның хәле нинди булган, анда минемчә күп кеше үлгән һәм шуңардан тыш читтән дә килеп яулап алырга тырышканнар. Теге башта Тохтамыш, соңыннан Тимур. Аның өчен минемчә 14 гасырның соңыннан башлапмы, күбрәк тә әйтик, Олы Мөхәммәд, Олы Мөхәммәд төньякка килгәндә, соңыннан Гирайлар Кырымга күчкәндә, ул дәвердән башлап, минемчә, Урта Идел буенда кыпчаклашу процессы көч башлый. Элек тә булгандыр. Ама минемчә, әйтик, 1350 елында булгар теле изге бер тел идеме, халык арасында еш кулланылган тел идеме, ул турында фикер йөртәлмим. Кайбер кешенең фикере буенча, бәлкем, андый күп сөйләп кулланылмый иде, бәлкем, күбрәк латин теле кебек язма тел иде. Бәлкем, сөйләшелә иде. Ама минемчә, теге булгар дәвере 14 гасырның уртасында бетә. Аңардан соң кыпчаклашу процессы була һәм ул, әйтик, 1358-дән соң күргән кабер ташлар өстендә иске татар теле бар. Аны мин ул ачыктан ачык шуны әйтергә була. Аның өчен булгарлардан һич бер кем дә бу дәвереннән соңгырак дәвердә һич кем исән калмады дип әйтмәс идем. Әйтик, халык санының өчтә береме, өчтә икесеме юкка чыкты, аны әйтергә була. Без бүгенге табигый чуваш теле исән калды, ул чуваш халкы исән калды. Ул, әйтик, бу зур Булгар территориясенең бер очында калган. Уртасы бу Урта, Урта Идел буенда теге күбесе юкка чыгып, аның сәбәпләре дә бар. Аны бик кыскача искә алырмын. Һәм мин аның өчен бездә табигый булгар компоненты бар, бәлкем фин-угыр компоненты бар, әмма нигезендә безнең телебез кыпчак группасының теле һәм ул, димәк, күп соңыннан күп кыпчак телле күчмә халыкмы, теге, әйтик, күбрәк бәлкем күчмә халык монда күчеп килгән һәм урынлашкан, җирләшкән. Шулай итеп, менә дәвамчысы дип әйтеп була инде татар теле. Дәвамчы ул бер дәвам итә. Әмма онытмагыз, мин Юк, сез теге менә тел буенча әйткәндә, шушы телнең дәвамчысы дип әйтеп буламы хәзерге татар телен, ул элеккеге Алтын Урда? Алтын Урданың әдәби теле ул теге Кыпчак группасы булмаса да, ул теге уртак, теге урта төрки телләрнең группасына керә. Булгар теле, чуваш теле башка аеры бер группага керә. Аның өчен сарайда әдәби тел, әйтик, безнең телебезгә якын бер тел иде, әмма шул ук тел, бер архаик бер, латинча шикелле, аз гына архаик бер тел иде. Безнең теге бүгенге телебез Кыпчак группасыннан бер тел, группасына кергән бер тел. Ул Алтын Урданың әдәби теленә якын, әмма булгар теле аеры группада һәм ул тел 1358 елдан соң инде сакланмаган, тик кенә чуваш Юк, менә группасы саклана. Алтын Урданы дәвамчысы дип казахлар да үзләрен атый, татарлар да үзләрен атый. Тел буенча караганда кем дәвамчысы? Алтын Урда концепция 16 гасырда юкса соңгырак беренче мәртәбә кулланылды. Әйтсәк, әйтик, кайбер кешенең фикеренчә, әйтик, казак даласы күбрәк Күк Урданың территориясе булган. 100% моны беләмим, чөнки 100% Күк Урданың территориясен белмибез. Улус Чучи, Ак Урданы дисәк, ул күбрәк теге Рәсәйнең эчендә булган, татар Кырым ханлыгының территориясе, Идел буе, Урта Идел буе фәлән. Мин боларны бүлешергә тырышмыйм. Бу синеке, ул минеке дип әйтергә тырышмыйм. Әйтик, Алтын Урда юкса Улус Чучи, теге Чучига бирелгән туфраклар Зайсаннан башлап көнбатышка хәтле. Аның өчен һәммәсе уртак. Минем өчен һәммәсе уртак. Мин территорияләрне бүлешү буенча яхшы фикер, аңа бик елы карамыйм. Юк, бу территория бүлешү түгел, просто без Алтын Урданың дәвамчылары кемнәр дигән сорау иде. Рәсәй дәүләтендә теге бөтен Рәсәйне дә искә алырга була, теләсәгез. Ама тел буларак, мәдәният буларак Казан татарлары, Кырым татарлары якынрак. Аңлашылды. Һәм ни өчен менә бу Алтын Урданы безгә өйрәнү ни дәрәҗәдә әһәмиятле, ни өчен кирәк, шуны әйтсәгез. Нәрсә бирә бу безгә? Ну, бу безнең тарихыбыз. Бу безнең тарихыбыз. Беренчедән, минем әйткән фикерләрдән шул аңлашыла, бүгенгә хәтле безнең тарихыбыз турында, безнең әдәбиятыбыз турында, безнең телләр турында өйрәнү күп вакыт тыелган иде. Һәм яңлыш бу моның нигезләре идеология, һәм бу идеологияләр яңлыш фактларга, яңлыш информациягә нигезләнгән. Әйтик, Карамзиннан башлап, әйтик, монголмы, татармы аларга начар күзлектән карау, алар турында тик кенә стереотипларны дәвам иттерү, аларны ничектер урысларның дошманы буларак күрсәтү. Сарайда теге православ чиркәүнең дә вәкилләре утырган инде. Анда алар 13-нче, 14-нче гасырда, әйтик, бик яхшы аңлашалар иде. Теге салым түләү ул башка мәсьәлә. Күп кеше әйтә, монголлар бик явызлар, бездән салым сорыйлар иде. Һәр бүгенге көндә кайсы дәүләт салым сорар? Бәлкем Кувейт сорар, бәлкем Эмиратларда анда акчалары күп булган өчен теге салым түләргә кирәк түгел, налог. Ама һәр дәүләт налог җыя күбесенчә. Ул бер халыктан, дәүләттән нәфрәт итү өчен, юкса дошман я начар карау өчен сәбәп түгелдер. Бу безнең тарихыбыз. Минемчә, безнең тарихыбызның яңача дөрес дип әйтү ул, әйтик, тарихчы өчен куркыныч бер сүз. Ама күбрәк тагын да фәнни күз караш белән, объектив күз караш белән өйрәнү дәвере яңа башлана. Аның өчен безгә, минемчә, тик кенә тик утырырга ярамый, безгә тырышырга кирәк, югалмастан борын күп иске һәйкәлләр булсын, язмалар булсын, биналар булсын, аларны өйрәнергә кирәк. Чыганакларны, минемчә, яңадан укып чыгарга кирәк. Мин арабча чыганакларга, башка чыганакларга һәр караганда яңа бер нәрсәне искә алам. Ул буларны өйрәнү кирәк. Теге иске, теге историографияне күбрәк тә бу урыс милли историографиясын һәм теге марксист күзлегеннән язылган историографияне, минемчә, читкә кую кирәк, яңадан башларга кирәк. Татар-информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.